Müslimde sport boyunca yoruşlar doimi ütkərilib tura. Bu künnüde sport zalı oyunçular hem jonatarlarının hoplov, jon otu toğuşlarına kömülde. Turnirda qatnaşuşlarını rayon başlığı Albert Hujin selamladı hem komandalarga uңышлар tiledi. Biz endi ozuna kadar тоже big sportni yaratamiz. O'zimizning yetakchilar sport bilan shug'ullanamiz. Endi respublika bo'yicha тоже самый спортивный городlar. Именно big shotlar ham muslimlar da shu yo'ldan baralar. Sportni big yaratalar, siyalar. Если yetakchilik o'zi sport bilan shug'ullansa, qolgan shu muslimda yashovchilar ular тоже shunda tortilalar. Big motor turnir biz былтырда qatnashdik. Шуңа соңгы ел булмасын, дәвамланып торсын. Беренчедән әйтәсе килә, бик зур рәхмәт Альберт Робертовичка шундый зур матур бәйрәм оештырган өчен без монда аралашырга, спорт белән шөгыльләнергә, бер-беребез белән тәҗрибә уртаклашырга дип килдек. Бик матур оешкан төстә бара. Безгә Альберт Робертович башта бик матур экскурсия күрсәтеп чыкты. Инде хәзер шушы бик матур бинада шушы ярышлар башланып китте. Мин теләйм барыбызга да зур уңышлар, җиңгән командага кубок кертмәшлеме. Һәм дә инде алдагы елларда шулай аралашып, бергә яшәргә насыйп булсын. Республика ярышларының баш хөкемдәре буларак танылган әлеге турнирда уенчы булган Алексей Авашников уен тәртибе белән таныштырды. Мондый турнир Мөслимдә быел икенче тапкыр үткәрелде. Волейбол белән шөгыльләнер өчен бик күп әйбер кирәк түгел. Шулай бит заллар практически бөтен җирдә бар. Сетка тартып куясың да шөгыльләнүче фанатлар кирәк, тренерлар кирәк. Шуңа күрә безнең инде Аллага шөкер әйткәнчә бу бик районда таралган спорт түрі. Монда яшьләребез мөһим, мәктәп балалары бик күп. Бу инде үзенә күрә тәрбия ишарада бар. Безнең Днепровка башланган менә волейбол ярышлары да үтәйме. Шуңа күрә бу төрне тагын бер тапкыр искә төшерергә, тагын бер тапкыр популярлаштырыр өчен оештырылган турнир. Посвящен образованию отечественного волейбола. В этом году исполняется 103 года со дня образования. Я волейболом занимался с детства, с 10 лет, и практически всю жизнь, получается, я играю в волейбол. Беренчедән инде без менә костюм шалварларыбызны салып, шушындай спорт формасында бирегә килеп, үзебезнең иптәшләребез белән, район җитәкчеләре белән, тренерлар белән бердәм булып, волейбол спорт төрендә катнашабыз. Икенчедән инде үзебезнең традицион җыелышларда гына очрашу түгел, ә инде менә шушындай алдынгы булган хезмәт итә белә торган Мөслим районына килеп, кабаттан инде без Мөслим районының халәтен, аның инде моторлыгын һәм инде ничек итеп ярышлар оештырылганнарын барсындагын инде күреп карап китәбез. Ярышлар киеренке төс алды. Һәр команданың җиңүгә омтылышын аңларга да була иде. Чит районда үзеңнең осталыгыңны күрсәтү өчен егәрлектә осталык та кирәк. Беренче урында Татарстан Республикасы волейбол федерациясе вәкилләре һәм оештыручылар командасы булды. Икенче урында районнарның спорт бүлекләре җитәкчеләре командасы, өченче урында спорт мәктәпләре тренерлары командасы. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.